Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, сез форсат тапшыруын карыйсыз. Бүген без сезгә Керәшен халкының матур һәм бик тә үзенчәлекле Нардуган бәйрәменең ничек узуын күрсәтәчәкбез. Туғаным дигәннәр сайын буладырла минем күңелемне ай күңелем. Зинаида Ивановна, менә сез Нардуганнарны көтәсез, шулай бит? Башта без Радостованы көтәбез. Менә авыз ачкачын Нардуган. Менә Нардуганга әзерләнәбез. Радостова Нардуганга. Тәмләй берләп пешерәбез. Иң беренче блины, пироги инде безнең. Самый главный стөлдә ипи туз булсын. Менә пельмен, нестәкәй хәзинәдә бар, барсын әзерләбез. Бу инде нидән говяжий, катышлы свиной белән, и суган, туз инде и бер менә Керәшен пельмен инде бу була. Бездә Керәшендә шушындый пельмен ясыйлар. Ничек пешерәсе буларны пешереп тә күрсәтәсезме? Пешереп тә күрсәтәм. Менә шурпасына инде әзер, туз салган. И кайнап чыккач, менә салып җибәрәбез инде пельменне. Бик тәмле пешер, Алла бирсә. Красный ключтә әле традицияларны саклаучылар бар. Сез шуларның берсе, менә Нардуган бәйрәме турында сөйләп китегез әле. Элек сез аны яратып уздыра идегезме? Яратып уздырадыр. Клубка чәйгәр булар белән бик күңелле буладыр. Анда клубларга да Нардуганнар киенеп керәдер инде. И авылсай җиридер инде шулай. Мен инде балаларга әйтәм, инститам әйтәм, без үссәк тә искә алагыз менә бу бәйрәмнәрне. Күңел итеп. Мама менә шулай әзерлидер, шулай кашалайдыр дип, мен әйтәм, менә шулай итегез. Менә балаларга шулай итеп өйрәтәм. Тәмле ризыклар пешереп балаларыгызны сыйлагыз дип. И Нардуганнар көтәбез, килеп җитәрләр инде. Көтеп торабыз. Аякларына шәдияләр дисеннәр. Sizge bütün yaktanda mene baylık gelip dursun, selametlik sizge tuluk dursun. Mene şul bağlar baylık. 4 vlogan var. İyi. Trabzon çıkmayın da bu. Bağlar. Birisi de sizne unutmaylar, kile biz gene deyip duralar. Kişe it olganı. İyi. Sizin bu haladinlikte eğitim neresi var? Eğitim mi? Bilmeyin. Uşu tabakta. Bile mandası da, mayda bütünüsü de var. Allah'a şükür. Şulay bulğa şimdi moşt taban gavut taba varız. Нина Михайловна, әмнә Нардуган булып һәркем йөри аламы? Мисалга, мин сезнең төркемгә кушылып китә аламмы? Кисәк кенә. Әйе, Нардуган булып һәркем дә килә ала. Аның өчен безгә
элеккеге әйберләрне карарга кирәк. Менә шушындый матур, олы элекке шашаклы яулыклар бик тә килешә. Чөнки элекке яулыклар бу әтәниләрдән, әби бабайлардан калган яулыклар бит инде. Шушы яулыкларны шулай иттереп бәйләсәгез дә була. Матур иттереп бәйләсәгез дә була. Менә шулай әгәр дә инде бүтәнчә иттереп теге ир образларына да киенсәләр була. Аның эчендә элеккеге бүрекләр дә бик яхшы килеп тора инде. Но аның өчен сезгә, конечно, бу яулыкны салырга кирәк була. Шушы бүрекне киергә кирәк була. Сез инде бу бүрекне кисәгез, без аның өчен менә шушындый калган туннардан калган әйберләрдән мыеклар, сакаллар ясап, үзебезгә шулай иттереп төрле образлар ясыйбыз. Арулармысыз карындашлар, арулармысыз туганнар, дуслар һәм барлык илебездәге төрле милләттәге халыклар. Менә без керәшеннәр кышка кергәч Нардуган бәйрәмен узгарабыз. Аны Нардуган гына дигәр, бу Нардуган түгел. Бу зур бәйрәм безнең өчен. Әвәлдән килгән, әби бабайлардан килгән горыф-гадәтләребезнең, үзебезнең бүтән мөмкинлекләребез белән шушы матур Нардуган бәйрәмен күрсәтәбез килә. Без инде бүгенге көндә шушы бәйрәмне онытмыйча, үзебезнең кечкенә вакытыбыздан күреп калган буенча кабатлыйбыз. Шушы үзебезнең йолаларыбыз югалмасыннар. Барысы да күз алдында, балаларыбыз алдында булсыннар. Балаларыбыз күреп калсыннар. Менә шушылай итеп без бәйрәм ясап йөрибез. Халыкларның күңелен күтәрәбез. Безгә карыйлар, сокланалар бөтенесе дә. Рәхмәт сүзләре яудыралар безгә. Машиналар тукталып безгә юл бирәләр. Рәхмәт барысы өчендә. Шушы бәйрәмнәр матур үтсен. Барыбызга да исәнлек, саулык алып килсен. Шушы йолаларыбыз онытылмыйча, илләребез тыныч булсын. Күп милләтле халыклар дату яшәсеннәр. Bütün мөмкинлекләр бар бүгенге көндә яшәргә. Тыныч булсын илләребез. Kızı azı. Min sizin kireçeğinizini, bulaşağınızı hazır eytip bir alam. Ezgine onun için bir maylap jiplerine kirek kucakay. Maylap jiberi geliminde. Demine. Hacaylar muskul bir Bütünübüz isen sağına yaşarga yazsın. İminlik. Bütün dostlar tabın hazırlanıp, şular kütüp oturdum indi. Bilem kilgenlerini. Şuna kilesili ne pilminler pişirdik. Aşaf karağız ağız itigiz. Rahmet. Başka niye gideriz? Her kim işini aşır. Anda İbrunçu yürgenler. Bunlar
Рая.